Улларым! Хафиз, Алмаз, килегез әле монда! Картайдым инде. Хәлем дә юк. Улларым дим, улларым, килегез әле. Эй, бир әле алманы. Юк, бирмим. Алманы бир, бир алманы. Юк, туктагыз әле, балалар, талашмагыз. Әтигә әйтә. Мә, мә. Бир минем алмамны, минем яраткан алмамны. Нәрсә әйтә әти? Ни булды тагын? Килегез әле мондарак, утырыгыз әле яныма. Нәрсә булды, әти? Менә нәрсә, балалар. Һәр ишекнең биге була, гомернең чиге була дигәндәй, минем дә бу дөнья белән саубуллашыр көнем килеп җитте. Авызымда телем, башымда акылым барында сезгә бер серемне чишәсем килә. Нинди сер ул, әти? Сер нәрсә соң ул, әти? Сер ул сез белмәгән нәрсә, балалар. Кызык, без белмәгән нәрсә бар икән дөньяда. Мин инде чыпчык оясында ничә бала бар икәнен дә беләм. Һи, чыпчык баласы нәрсә ул? Мин үзебезнең песинең ничә мыегы барын беләм. Әйтә тор, ничә соң? Мә, әйтә алмыйсыңмы менә? 87 ярым. Һей, 87 ярымга кадәр саный да белмисең бит әле син. Нишләп белмәскә? 87 ярымга гына кадәр түгел, 66-га кадәр саный беләм мин. Туктагыз әле, балалар. Мин бит сезгә бик җитди нәрсә әйтәсем килә. Җитди нәрсә, ни була тагын? Аннан башка яшәп булмый торган нәрсә ул. Алайса, ипи инде ул. Ә мин инде ипине ашый беләм. Ипине аны сындырып та ашап була. Ә мин ипине кисеп ашарга яратам. Чөнки кискән ипигә май ягуы җайлырак. Ә мин бер уч көнбагышны кабам да, шуны берәм-берәм генә ярып ашыйм. Минем авызым бигрәк акыллы, көнбагышны кабыклы килеш йотмый. Ә минем әти авызы тагын да акыллырак. Тәмлене тәмсездән шундук аера. Тешләрем дә корычтан каты. Чикләвекне шалт кына итә. Авызларыгызның акыллы, тешләрегезнең үткен икәнлеген беләм, балалар. Ләкин яшәр өчен алар гына җитми бит. Акыллы авызларыгызны һәр көн туендырып торыр өчен эшчән куллар да кирәк. Әти, менә мин имә кичә менә шушы кулларым белән менә моның кадәрле шалканны йолкып чыгардым. Берүзем. Ә, бер көнне нәрсәдер дөбер-шатыр килгән ие шул. Мин әллә берәр дию пәрие килеп, әллә имәнне тамыры белән умырып алдымы дигән ием. Юк, әти, минем шалкан йолкыганны ишеткәнсең син. Алай икән, алай. Әти, әти, ә минем куллар тагы да көчлерәк. Ташка бәрсәм, таш ватыла, башка бәрсәм, баш ватыла. Миңа тимә. Авызларыгызның акыллы, кулларыгызның көчле икәненә ышандырдыгыз. Болай булгач, мин тынычлап үлә дә алам. Юк, әти, Юк, әти, үлмә. үлмә. Без сине бик яратабыз. Юк, балалар, бу дөньяда качып булмый торган ике нәрсә бар. Нәрсәләр ул, әти? Берсе әҗәл, икенчесе үзеңнең намусың. Намусым, Аллага шөкер, чиста булды. Инде бая әйтергә теләгән серемне чишәм. Нинди сер ул, әти? Мин үлгәч, тормышларыгыз авыраеп китсә, болай эшләгез. Юк, әти, үлмә, әти. Үлмә, әти, үлмә, без сине тотабыз, сүзләреңне тыңларбыз. Уф, хәлем бетте. Әйтәсе сүзем шул, балалар. Бакча артында бер тау бар, тау артында бер тал бар. Шушы тау артында бер таш ятар. Мин үлгәч, тормышларыгыз авыраеп китсә, шул таш астын казыгыз. Анда сезнең гомерегезгә җитәрлек хәзинә яшерелгән. Әти, әти, үлмә. Үлмә инде. Әти. Әти, үлмә инде. Әти, үлмә. Алма пеш, авызга төш. Ух, бигрәк тәмле алмасы, ә? Алмадан берәр нәрсә ашыйсы килә. Минем дә авыз берәр тәмлерәк әйбер сорый, әй. Нәрсә ашарга икән? Белмим шул. Әтидән калган бәрәңге дә бетте. Кишер, шалкан да үлгән. Чикләвекнең яфраклары саргайды. Көнбагыш та калмады. Икмәк пешерер идек. Икмәкне күселәр талап бетергән. Агачның да яфраклары корып килә. Бердәнбер шушы алмагач калды. Әти үлгәч, бакчадагы бар нәрсә дә кибеп бетте. Әйтмә. Инде хәл нишлибез? Белмим. Бакча бит безне туендырып тора иде. Аның җимешләрен халык ала иде. Шул алган халык алган акчага без прәннекләр сатып ала идек. Һәм шуның белән туенып ята идек. Бар да бетте. Әйе шул, бетте. Карале, Хафиз. Әти үлгәндә бит ниндидер хәзинә турында сөйләгән иде түгелме? Чыннан да? Карале. Таш таш астында гомерегезгә җитәрлек хәзинә яшелгән диде бит. Әйе шул, әйдә әле, көрәкләрне алабыз да киттек хәзинә эзләргә. Әйдә киттек. Хәзинә ул алтындыр. Хәзинә ул көмештер. Алтын булса да, көмеш булса да, безгә тигән өлештер. Хәзинәне казырбыз. Гомерлеккә баербыз. Хәзинәгә иртә дә кич тә прәннекләр алырбыз. Менә ул алмас таш, менә. Менә хәзинә. Әйдә ташын казып карыйбыз. Әйдә. Ой, вай. Хаты. Инде хәл нишлибез? Әйдә ташын каерып карыйбыз. Әйдә, бәлки хәзинә сары астындадыр. Хоп, хоп, бер булды. Хоп, хоп, ике булды. Икедән соң өч булыр. Таш күтәреп көч булыр. Хоп. Йо. Инде хәл нишлибез? Казыр иден, җире каты, кубарып алыр иден, ташы авыр. Әти янында кем мактанып торды соң? Нәрсә ди? Ташка бәрсәм, таш ватыла, башка бәрсәм, баш ватыла дип кем әйтте соң? Әйтсә соң. Бик ачуны китереп торсам, бәребен дә ватырмын. Эй, чикләвектә ватармын дисең син. Китер, ватып күрсәтәм. Син ташны ватып күрсәт. Ватсам, нишлисең? Күрермен. Күр алайса. Ай-ай-ай-ай, кулым үлде. Менә йодрыгым ачылмый. Хәзер ашабыз аны. Әйдә. Менә монда бер кысыткан бар, име? Ай-ай-ай. Хәзер ашабыз аны, әйдә, әкренләп кенә суктан. Абау, эй, ачылды. Рәхмәт, Хафиз. Ай, исән бул, абый. Ой, чыннан да ачылды бит. Күрде? Кара әле, Хафиз, чыннан да ватканмын бит, име? Кара, эй, ташны жаргансың син. Бер бәреп су чыгардың, ике бәрсәң хәзинә чыгар инде моннан. Әйдә, әйдә, сугабыз аны. Су да су. Хәзинәсе кайда икән соң моның? Таш астындадыр. Әйдә, ташны кубарып карыйк. Әйдә. Кайрабыз, ватабыз, хоп. Аннан баеп ятабыз, хоп. Акча булыр сагызга, хоп. Чәй эчәрбез катыкка, хоп. Мең-мең булыр прәннек, хоп. Хоп, һаман су да су. Әллә әти безне алдады микән? Бер юк инде. Нишлисе, әти безне кайчан алдаганын күргән бар иде. Хәзинәсе кая соң моның артык? Алайса кеше алып киткәндер. Юк, алып китмәгән. Каян беләсең соң син аны? Таш кузгалмаган, җир катылмаган бит. Баш бар икән синдә, малай. Минем баш кына түгел, авызымдагы, ә аның ашыйсы килә. Минем килми дип уйлыйсың инде әллә? Инде хәл нишлибез? Белмим инде. Карале, Алмаз. Кышлар бит түгелме соң? Ие шул, инде бакча караганнан соң безнең бакчага кошлар да килми иде түгелме? Кара, Алмаз. Бакча яшәргән бит. Ие шул, Хафиз, бакча яшәргән. Ура, болай булгач яшибез. Бакчага кошлар кайткан. Чәчәкләр башларын күтәргәннәр. Хафиз, беләсеңме бу нәрсәдән? Нәрсәдән? Менә бит, әтинең хәзинәсе шул чишмә булган. Әти, без синең хәзинәңне таптык. Рәхмәт хәзинәң өчен, әти. Мең-мең.